Шәй районының Ниғметулла ауылы мәктәбенең 6-нчы сыйныф укучысы Хайретдинов Даян. Дуслык. Мин авырдым. Кушты миңа врач. Утырырга өйдән чыкмыйча. Күренмәскә, җилгә, яңгырларга, исәнлеккә ия булганчы. Аерылдым мин шунда дусларымнан. Аерылдым мин сөйгән эшемнән. Аерылдым мин шунда күз карамнан. Якынымнан, якын кешемнән. Бу минутлар шундый авыр булды. Тоткын итеп сиздем үземне. Балкып торган чиста җилнең билмәм, салкын табут кебек сизелде. Йөрәгемдә ярсы кисәсенде. Утсыз күңел буйыкты. Әйтерсең лә каты эшедән соң тамырларга каным оешты. Иптәшләрем шул чак килеп керде. Торып утырганын сизмәдем. Күңелсезлек белән тулган бүлмә сокландыргыч нурга бизәлде. Күкрәгемә сыймый йөрәк типте. Шатлыгымнан көлеп җибәрдем. Уйларымда язгы кояш көлде. Төзелде күк авыры җирләрем. Батырланып китте мускулларым, ачыграк күрде күзләрем. Тамырларга кайнар каннар килде. Асыланып китте йөзләрем.